БДУның Сибай институты быйыл мәктәпте тамамлаучы яшьләрне укырга сакыра. Киләһе уку елына күп кенә факультет һәм кафедраларда бюджет урындары арттырылган. Шулай ук түләп укуда ла буласак студентларга өлешләтә, я бүлеп түләү мөмкинлеге буласак. Безнең бүгенге әңгәмәсебез уку йортының экология кафедра профессоры Сәфәргали Янтурин. БДУның Сибай институтында быйыл экология, биология, информатика һөнәрләре буенча бюджет урындары бар. Ышанычлы рәвештә әйтәбез, Сибай институты әзер был һөнәргә укытуга. Безнең сыгарылыш укучылары хәзер төрле яһәттән төрле урындарда бик матур эшләп йөриләр. Менә бүген генә иртәнсәк ишеттем, Себердә безнең укучылар 200 мең зарплата эш хакалар. Демәк, һөнәр кешеләре талап ителә производствола. Һәм яңа закондар кабул ителә, экологиятан каты талаптар куела. Уны белгечләр илдә юк. Эшкә йөргән кеше юк. Булмаясак. Егене әйтергә кирәк, хайлаганда география хайлары кирәк. Хәтта Сибайда договор буенча уку кайһы бер җирдә бюджет урыннарына караганда арзанга төшә. Шуны да әйтеп калырга кирәк. Эргәләгенә институт адна хайын ике аднага бер кайтып йөрү мөмкинлеге бар, һәм башка ыңгайлыклары күп аның.